Hayırlı günler. Biz bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Milli Şurası tarafından ilan edilen Dastanlar Yılı'nın resmi açılışına bağışlanan matbuat konferensiyasına jığıldık. Hem bizning qonaqlarimizni taqdim etem. Rakirov Danis Fanisoğlu, bütün Dünya Tatar Kongresi Boshqarma Komiteti yetakchisi, Isqaqov Damir Mavlaviyoğlu, tarix fanlari doktori, etnograf, Tuğan Jir jurnali bosh muharriri, Хисамов Олег Ришатұлы, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясының Ғалимжан Ибрахимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институты директоры орынбасары, филология фәннәре кандидаты һәм безнең тагын бер кунагыбыз килеп җитәчәк. Җәүһәрова Фәнзилә Хәким кызы, фольклорчы, филология фәннәре кандидаты. Беренче сорауыбыз, Данис Анисович, сезгә ни сәбәпле менә шушы Дастаннар елы дип игълан ителү ителде һәм бу кемнең идеясе иде һәм ни дәрәҗәдә бу безнең өчен әһәмиятле татар халкы өчен? Хәерле көннәр, барыгызга да иң беренче чиратта барыгызны да яңа еллар белән, чын күңелдән, ихластан. Менә инде безнең Рәмис әйтеп узды, Бөтен дөнья татар конгрессының Милли шура тарафыннан без 2023 елны милли, менә шул сүзендә эстәр идем, милли дастаннарыбыз елы дип игълан иттек. Барыгызга да менә мәгълүм булганча, октябрь аендагы Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов Дәүләт Советы юлламасында Татарстанда 2023 елда милли традициялар, милли мәдәниятләр һәм традициялар елы дип игълан итте. Шуның кысаларында да без әлеге менә теманың дәвамы буларак та Бөтен дөнья татар конгрессы узган елда ноябрь аенда уздырылган Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шурасының киңәйтелгән утырышында 2023 елны милли дастаннарыбыз елы дип игълан итте. Аның нигезе бар, чөнки дастаннарны эпик әсәр төре буларак кына түгел, филология күзлегеннән генә түгел, тарихи аң, милли аңны чагылдыручы эпик әсәрләр буларак һәм гомумән милли горурлык һәм тарихыбызны чагылдырылган чыганак буларак кабул итәргә кирәк һәм бүгенге көндә дә менә безнең Милли шура тарафыннан әлеге милли дастаннарыбыз елын игълан итү ул Татарстан өчен генә түгел, гомумән безнең Татарстаннан читтә яшәүче һәм иң беренче чиратта менә Бөтен татар конгрессы канаты астында эшләп килүче татар оешмалары тарафыннан да ел дәвамында уздырылучы чараларны шушы милли дастаннарыбыз елына бәйләп чараларны оештыру планлаштырыла. Ул безнең фәнни-гамәли конференцияларда, түгәрәк өстәлләрдә, җыеннарыбыз да социаль челтәрләрдәге һәм интернет челтәрендәге булган эшчәнлекләрдә һәм гомумән сорау биреп карасагыз, безнең киң катлам җәмәгатьчелек һәм укучылар гомумән дастаннарны бүгенге көндә ул бармак белән генә санарлык үз исемнәре белән әйтә ала. Мәсәлән, шул ук мәсәлән Түләк белән Сусылу, Идегәй, Кисекбаш, Алпамыш, Кысай Юсуфның Кулгалинең Кысай һәм Кысай Юсуф һәм барлык менә бу дастаннарны аны фәнни, популяр стильдә киң җәмәгатьчелеккә җиткерү өчен төп мәсьәләсе менә шушы тарихи аң, милли аң һәм милли горурлык чыганагы буларак. Безнең менә биредә шуңа күрә без әлеге теманы киңрәк яктырту өчен һәм җиткерү өчен сезгә дә мәс'ул мәгълүмат чараларына да үзебезнең татар җәмәгатьчелегенә дә биредә менә дә Мемравович безнең тарих фәннәре докторлары буларак уларны тарихи аң ясыллыгында күрсәтер. Чөнки анда безнең көнкүрешебез дә, анда безнең тел байлыгыбыз да, анда безнең тарихыбыз да, аның әлеге эпик әсәр буларак халык авыз иҗатын чагылдыручы дастаннар буларак әле Фәнзилә Хәкимовның аерым узар һәм аның фәнни нигезе дә бар. Без бүгенге көндә Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясе каршында эшләп килүче тел, әдәбият һәм сәнгать институты белән бергәлектә бу проектны эшлибез һәм фәнни ясыллыгы бар икәнлеген алар тарафыннан әле сез ишетерсез. Рәхмәт. Дамир әфәнде, әйтеп китсәгез иде, менә тарихны өйрәнгәндә менә бу безнең дастаннарыбыз ни дәрәҗәдә әһәмиятле, ни өчен безгә моны белергә кирәк һәм без беләбезме? Мөхтәрәм җәмәгать, дастан белән тарих арасында бик зур бәйлелек бар. Һәм анда менә әйтелә башлады ул сүз. Дастаннарда безнең бернинди йогынтыга да бирелмәгән милли аң сакланган. Аны төрек галиме Хәсән Паксой ул Америкада эшләде, Шура Батыр дастан өйрәнгәч шундый сүзләрне язган иде. Анда чын милли аңны шуннан табып була дип.
Шындап та дастаннарны укыган булсагыз, мәсәлән, Идегәйне сез анда күрәсез, татарның кем икәнлеген, аларның психологиясе нинди булганлыгын, башка җирдә дә бар. Башка дастаннарда да. Шуңа күрә безгә ул мәсьәләләр яңадан күтәрергә кирәк. Ни өчен? Хәзер бит безнең дөрес әйткәндә милли тарих мәктәпләрдә бик аз калды. Шуңа күрә безгә кулланырга кирәк башка ысулларын да балаларыбызга, гомумән җәмәгатьчелеккә милли аңны тудыра торган ысулларны. Дастаннар аркылы шуңа ирешеп була. Әгәр дә сез карасагыз, 40-нчы елны Нәкый Сәмбәт чыгарган Идегәй дастаны басылган журналны, анда дастанга багышланган теге аскы искәрмәләр бөтен Алтын Орда тарихын чагылдыралар. Чөнки Идегәй дастанында Алтын Орда тарихы бар. Башка дастаннарда башка заманның тарихы бар. Шулай итеп, әгәр дә без шуны комплекс рәвештә куя белсәк, бу безнең милли аңны саклау өчен бик әһәмиятле. Барыгыз да беләсез, милли аң әлләрсә көчле түгел, кызганычка каршы. Аннан соң белгеле менә мәктәпләрдә укыту проблемасы да бар. Әгәр дә сез кирип карасагыз мәктәп программаларына. Мин утырда язган идем Мәдәни җомга газетында, мине тәнкыйть иттеләр. Фәкать 8нче класста әзрәк кенә Идегәй дастаны турында сүз бар. Башка дастаннар гомумән каралмыйлар. Һәм безнең балалар ул дастаннарны белмиләр. Менә җәй көне булды монда конференция Казанда, халыкара конференция. Казаклар, кыргызлар, азәрбайҗаннар, барысы да башкортларны да кертеп, барысы да үз дастаннары мәктәпләрдә кулланалар. Анда балалар яттан сөйли белә дастаннарны. Бездә гомумән андый нәрсә юк бит инде. Шуңа күрә без ул яктан артта калган халык булып чыгабыз. Бу бер дә дөрес әйбер түгел дип саныйбыз без. Шуңа күрә конгресс Болькада тәкъдимнәр ясаячак. Мин хәтта уйлыйм, мәктәпләрдә чыгара кирәк бер хрестоматия балалар укый алырлар. Менә Идегәй белән Түләк һәм Сол дастанын эшкәртмичә торып балаларга биреп булмый, алар катлаулы. Гадирәк вариантларны эшләргә кирәк. Билгеле башка ысулларда кулланырга, спектакльләрдә булырга тиеш. Менә Аллага шөкер, тиздән Калям театрында булачак бер спектакль Идегәйгә багышланган. Мин анда катнашып калсам буларак, аны карарсыз. Менә шундый юллар белән безгә халыкка җиткергә кирәк үзебезнең урта гасыр тарихына бәйле дастаннарны. Билгеле, монда беренче чиратта мин алга күтәрәм тарихи дастаннарны. Безнең башка дастаннар да бар. Кыйса Юсуфта дастан дип каралырга мөмкин, китаби дастан. Ләкин ул татарның милли тарихыннан ераграк. Ул безнең әйдәнештә бар, менә турыдан-туры безнең милли халәтне иченнән чагылдырмый. Ул теге гомум кысада гына карап була аны. Менә үзебезгә якынрак булганнарны күбрәк күтәрә кирәк, шуңа таянырга кирәк минемчә. Һәм билгеле аннан соң барыгыз да карап торасыз. Менә Мәскәүдәге Россия кысасында шушындый ук елны игълан итте. Алар бит инде күтәрәчәкләр анда беренче чиратта рус халкына багышланган шушындый әсәрләрне. Без бит шулай дөньядагы соңгы халыктыр. Безнең үзебезнең байлык бар, үзебезнең күтәрә кирәк шушы заманнан файдаланып. Шуларны уйлаганнан соң менә шундый фикергә килдегәндә бу эшне башлап җибәрергә. Һәм беренче чиратта безгә йөрергә кирәк төрле урыннарга халык арасында пропаганда алып бара кирәк әзрәк. Мин менә аерым рәвештә туган җир журналының номерын чыгардым, 4нче номер, ул электрон килеш барыгыз да кирип карый ала. Туган җир org сайтында ул журналларны. Аны сез күрәсез, нинди безнең дастаннар эчендә тарихи байлык бар икәнлеген. Biz шул уңайдан конгресс йөргән вакытта халыкка журналында таратачак, аннан соң җитәкчеләргә аңлатачак, ничек безгә бу әйберләрне халык арасында пропагандаларга кирәк. Ну, ел ахырында күребез, нәрсәләргә без ирешә алачакбыз. Үзебездән тора. Бу әйберләрне башлап җибәрсәк, мин уйлыйм, без уңышка ирешә алырбыз. Менә 20 январь көнне киңәшмә булачак, ул мәсьәлә буенча Милли шурада, мин Милли шура әгъзасы буларак әйтәм. Анда без чакырачакбыз Мәгариф министрлыгында вәкилне. Язучылар берлегенә чакырырга җыенабыз. Безгә бит хәзер конкурслар кирәк, язучылар каршында бәлки. Аннан соң кирәк дәреслек хәзерләүдә әйттем инде. Барыбыз бергә берләшеп тотынган вакытта без Татарстан хөкүмәтенең ярдәме белән бу эшләрне йөреп чыгаларбыз дип уйлыйм. Үзебездән тора. Инде билгеле журналистлардан кирәк әзрәк пропаганда алып бара белү. Аны сез әгәр дә мин әйткән журналның номерын кирип карасагыз, аңлар идегез, нәрсәләр ята, нинди байлыклар ята безнең дастаннар эчендә. Аның бәхеткә каршы безнең дастаннарыбыз исән-сау. Аларның барысы диярлек басылган. Басылмаган эшләре теге аның вариантларына басылмыйча калган. Ул яктан тел, әдәбият һәм сәнгать институты яхшы эшләде, аларның эшләгән эшләре зур, үзе әйтерлек, монда Рәкисамов. Ну, менә дөрес әйткәндә, безнең шушы менә алдагы бурыч, бу өлкәдә пропаганда алып бару һәм аннан соң
организацион эшләрне оештырып, конкрет ясалыкка көчү. Хәтта әйтер идем, менә видеофильмнар да кирәк бит шул темага. Менә күптән түгел Шаян ТВ-ны караганда күрдем. Анда бик Шаян ТВ баташадыр я американ фильмнарын, мультфильмнарын тәрҗемә итеп. Алар берсе дә юк бит. Булып чыкты рус телендәге видеофильмнар шулар бик мультиклар. Нигә үзебезнекен ясамаска, үзебезнең дастаннарга таянып. Алар бердә Гарри Поттердан кем түгел, шунда эшенә кертеп карасаң. Безнең үзебездән тора. Менә шул өлкәдә иштыру эшләре дә алып барырга кирәк дип саныйм. Рәхмәт. Һәм оештыру эшләре дигән вакытта, менә бөтен татар конгрессы игълан иткән әлеге ел, менә без һәм татар оешмалары гына бу эш белән мавыгып эшләмәячәк. Безнең милли шура Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Татар конгрессының милли шура рәисе Шәһрәт Басир Габдулгаяз улы җитәкли һәм ул да шулай йөкләмә бирәчәк. Безнең йөкләмәләр биреләчәк, күрсәтмәләр биреләчәк министрлыкларга, оешмаларга һәм милли шура составында да аерым безнең Мәгариф һәм фән министрлыгы, Мәдәният министрлыгы, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе һәм Фәннәр академиясе каршында эшләүче фәнни институтлар. Ләкин бер мәсьәлә бар. Без еш кына достаннар, милли достаннарны дибез дә, санап аларны чыгабыз да, аларны популяр стильдә киң катлан җәмәгатьчелеккә җиткерү юлы һәм ысуллары нидән гыйбарәт дигән вакытта, әлбәттә беренче чиратта без Татарстан Республикасы Язучылар берлеге белән бергә аерым дастаннар сюжетына нигезләнгән драма әсәрләрен сәхнәләштерү мәсьәләсендә куябыз. Менә январь азагында Кәрим Тинчурин исемендә Татар дәүләт драма һәм драма театрында аерым идея дастанына бәйле безнең аерым спектакль күрсәтеләчәк. Шулай ук, мәсәлән, без Язучылар берлеге музыкаль белән сөйләшкән вакытта басма китаплар турында гына түгел, аерым кыска гына фильмнарны һәм социаль челтәрләрдә достаннарга нигезләнгән, достаннарның сюжетларына нигезләнгән каһарманнарны күрсәтә белү һәм аларның татар икәнлеген исбатлаучы. Чөнки төрки телле безнең төрки халыклар арасында шактый гына уртак каһарманнарыбыз бар. Ләкин алар чынлыкта татарныкы. Менә безгә аны бүгенге көндә әгәр дә без ул эшне башлап җибәрмибез икән, ул каһарманнарыбызны, образларны да героик, трагик сюжетка корылган аерым бер безнең дастаннарыбыз бар. Менә Фәйзә Хәкимне алар турында әйтер әле. Еш кына чит илләргә менә шул ук әйткән Гарри Поттерлар һәм башка безнең үзебезнең татар дастаннарына нигезләнгән менә дигән образларыбыз бар. Фәйзә Хәкимне алар турында аерым кыскача әйтерсез. Шуңа безгә комикслар мәсьәләсендә без аерым куйдык безнең яшьләребезгә җиткергән вакытта һәм дәреслекләрдә аерым бер кулланма буларак кулланырлык менә шу дастаннарга багышланган әсбапларны чыгару мәсьәләсендә һәм төп мәсьәлә әлбәттә тарихи ясыллыгын, милли аңны үстерү ниятеннән алып барылган шушы проект дәрәҗәсенә һәм барлык катламнарда аңлый алырдай дәрәҗәдә җиткерү мәсьәләсе куела. Рәхмәт. Әлеге шәтеп әйтеп китсәгез иде, менә нинди сез нинди эшләр планлаштырасыз дастаннарны популярлаштыру буенча? Нинди дастаннар чыгачак? Китап булып чыгачакмы? Әллә инде алар барысы да чыкканмы? Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Беренчедән татар фольклористикасы тарихында дастаннарны беренче булып фәнни яктан тирән итеп өйрәнүче галим ул Фатих Ибраһим улы Урманчиев була. Аның ак күбек, җир төшлек, түләк, алпамыш, җикмәргән һәм башка дастаннарга багышланган дистәләгән мәкаләләре ул замандагы Совет туркологиясе, Совет этнографиясе кебек журналларда басылып килә. Һәм 1984 елда аның монографиясе чыга, ул героический эпос татарского народа дип атала. Соңрак ул татар дастаннарын гына карамый, гомумән төрки халыкларда таралган дастаннарын да өйрәнә башлый һәм 2015 елда безнең институт аның Тюркский героический эпос дигән китабын бастырып чыгарды. Һәм бу әйтергә кирәк, менә бу хезмәт, шулай героический эпос татарского народа дигән хезмәттә ул татарларның гына түгел, гомумән төрки дөньядагы Азәрбайҗан, Казак, Үзбәк һәм башка халыкларның галимнәренең өстәл китабына әйләнде дип әйтергә дә була. Алар аңа таянып эшләделәр, аларның үзләренең фәнни хезмәтләрен иҗат иттеләр.
Татар дастаннарны өйрәнү эшен соңыннан безнең институтта Фатих абыйның укучылары дәвам итә башлый. 2000 елда аның укучыларыннан Лилия Мөхәммәтҗанова Төрки халыклар иҗатында Шура Батыр дастаны дигән темага кандидатлык диссертациясе яклап чыга. 2015 елда ул татар китабы дастаннары жанр барлыкка килү тарихы һәм поэтикасы дигән темага докторлык диссертациясе яклый. Соңыннан 2011 елда Илсияр Закирова Алтын Урда чоры халык иҗаты, мифологик һәм тарихи нигезләре дигән темага докторлык диссертациясе яклый. Бүгенге көндә дә безнең институтыбызда дастаннарны өйрәнү эше дәвам итә. Бүген инде безнең узган елны 22 елның октябрь аенда Лилия Мөхәммәтҗанованың учратында үзенең аспиранты, үзенең укучысы дип әйтик инде, Гөлнира Хөсәенова татар романик дастаннарында фольклор һәм әдәбият бәйләнешләре дигән темага кандидатлык диссертациясе яклап чыкты. Бу әле безнең теге эшләгән төп фәнни изләнү эшләре, диссертациялар турында сүз бара, алардан тышта 10-дән артык хезмәтләр, монографиялар басылып чыкты һәм барыгыз да беләсез инде, безнең институт 15 томлык рус телендә татар халык иҗаты хезмәтен бастырабыз, эшибез, язабыз дип әйтик инде һәм 25 томлык аның татар телендәге варианты да шәна. Дөресрәге татар телендәге варианты инде төп вариант, шулай рус теленә тәрҗемә итеп кыскартылган 15 томлык вариантта эшләнеп килә. Рус теленә чыккан эшләнгән вариантта безнең дастаны дигән инде өлешебез басылып чыкты. Һәм менә бу татар 25 томлыгында 2 томга дастаннарга 2 том бирелгән. Аның берсе дастаннар һәм икенче том китабы дастаннар дип атала. Алар шулай ук безнең эшләнеп бетерелде һәм узакламыйча дөнья күрер дип ышанып калабыз. Инде безнең алдагы планнарга килгән вакытта. Шулай ук безнең менә шушы дастаннар елы дип игълан итүне без чын мәгънәсендә шатланып дип әйтик һәм күтәреп алдык. Чынлап та дастаннарны халыкка кайтару һәм ул бик кирәкле эш. Үзебез якта инде без әйткәнемчә фәнни нигездә дастаннарның нигезен эшләп бирәбез, юнәлтәбез һәм сентябрь аенда без үткәрергә планлаштырабыз семинар конференция форматында дастаннар турында сөйләшү булачак. Монда без сезне шулай ук журналистларны да әлеге чарада күребез дип ышанып калабыз. Шушы лайык безнең планлаштырабыз дастаннарның инде фәнни нигезләренә багышланган бер монография көтелә һәм берничә җыентык булыр дип көтәбез. Рәхмәт. Без дастаннар турында сөйлибез, әле дастанга билгеләнмәсен әйтмәдек. Монда күпчелек филология укыган булса да бар, әйтеп китсәгез иде. Фәнзилә Хәкимовна башлап менә нәрсә ул дастан? Ул аның бүтән жанрлардан аермасы нәрсәдә? Һәм ул халыкның менә көнкүрешен чагылдыруда ни дәрәҗәдә әһәмияткә ия? Рәхмәт. Бердән сүзне мин сезнең сорауга җавап буларак башлыйсым килми. Гомумән, менә дастан елы дип игълан итәбез бит инде, ителде дип исәплибез. Бөтен дөнья татар конгрессына әлбәттә бик зур рәхмәт. Шактый җитди мәсьәлә, аны заманында 39 елларда ук Нәкый Сәнбәт күтәргән була. Һәм мин әйтер идем, ныклап өйрәнүче, башлап өйрәнүче Фатих Ибрагимович Урманчиев түгел, Нәкый Сәнбәт дип. Нәкый Сәнбәтне беләбез бит инде 41 елда ук Идегәйнең дастанын үзе төзи, 28 чыганакны туплап, ул дәлилләнгән факт. Бу бер булды. Икенчесе ни өчен соң без менә бүген журналистлар белән сезнең белән очрашабыз. Әлбәттә, дастан елы дигән җөмлә, ул менә елга тегенедер бер төрле кнопкага бастың да, шуннан соң ел кузгалып китте дигән сүз түгел. Дастан гомумән менә бу татар фольклорының бүгенге көндә журналистлар гына түгел, гомумән татар киң җәмәгатьчелеге дип әйтик, дастанның нәрсә икәнен түгел, ул дастанны бөтенләй белми. Безнең колагыбыз ишеткән татар мәктәбе бетергән укучылар Идегәйне беләләр. Анда да бик шартлы, ул шактый катлаулы әсәр. Менә дастаннарның үзләренә килсәк, ул безнең теге татар халык милләтенең үзенә күрә бер төрле без бик күптәннән язма мәдәниятле милләт, без бик дигән менә бер төрле үзебез канәгатьләндереп килүебез аркасында искиткеч зур байлыгыбызны, ул безнең искиткеч зур байлыгыбыз, без аны менә бер кадәр игътибарсыз, нидер бер төрле без аны белми торган, шушындый бер әсәрләр тупланмасы. Дастан дигән сүзне, менә миңа еш кына бирәләр, нәрсә дигән сүз ул дип. Ул гомумән фарсы теленнән алынган сүз. Ул хикәя яисә вакыйганы, ни дә булса, вакыйганы сурәтләү дигән сүз. Менә дастаннар дип әйтәбез икән, дастанны гомумән дөнья мәдәниятендә, мин төрки татар мәдәниятенә түгел, гомумән дөнья мәдәниятендә эпос дигән төшенчә бар.
Аны инде ул фольклористик теориясы уйлап тапкан сүз ул, аннан соң инде ул шулай әдәбият белеменә дә кирип киткән. Бүгенге көндә бик зур теге чаралар дөнья күләм үткәрелә шушы теге исә бу халыкларның эпосына мөнәсәбәтле. Әйтик, менә әле генә Аватар 2 фильмы чыкты бит дөньяга. Аватар 1 чыккан вакытта мин хәтерлим, Якут-Саха республикасының мәдәният министры әйтик режиссерга бер кадәр шиктә белдереп, ул безнең якутлар эпосы, нигә сез аны шушылай итеп алдыгыз дигән җөмләләр белән чыгыш ясадылар, һәм ул официаль чыгыш булды. Бу нәрсә турында сөйли? Менә бу әсәрнең, әйтик, Аватарның асылына ята Ирланд эпослары, калдыклары. Һәм аның инде режиссерның сценаристның кем икәнен сез беләсез, ул ирландка. Менә әгәр дә без үзебезнең дастаннарга керсәк, без шушылай кычкыра алабыз. Нишләп якутныкы булсын, татар дастаны бит Аватарның нигезендә дип. Һәм инде эпосларның яисә дастаннарның асылы, әгәр дә теория белән карасак, ул әлбәттә шигъри формада, нидә булса бер геройның төп һәр дастанда бер төп герой булыр. Дастаннарның төрләре чиксез. Шушы геройның аның белән бәйле вакыйгалар тезмәсе дип әйтик. Ул традицион булган безнең борынгы төрки татар заманнарында дип әйтик. Бик борынгы заманнарда ул поэтик формада, ягъни шигырь формасында. Ләкин безгә ул килеп ирешкән безнең күп кенә дастаннарыбыз поэтик текст белән чәчмә әсәрнең кушылмасы итеп килеп ирешкәннәр дип ни өчен әйтәбез? Чөнки беренче тапкыр дастаннарга игътибар бирә, татар дастаннарына. Бирәк тә Сибир җирлегендә яшәгән дастаннарга. Вильгельм Ратлов дип әйтәбез. Яны Ратловны ул 1861 елда Петербургта бастырып чыгара. Сибир җирлекләрендә гомумән ул төркиләр дип әйтә, төрки кавымнарда көнчыгыш һәм көнбатыш Сибирләрдә бер кадәр йөри. Бигрәк тә көнчыгыш Сибирдә аның 4нче томында ул безнең Сибир татарларында язып алынган дастаннар. Беренче тапкыр дастаннарны төрки башлыйбыз, күрәсезме? Бары тик 18-нче гасырның 19-нчы гасырның 2нче яртысында. Аннан соң бер кадәр әлбәттә туплау процесслары дәвам итә. Ул инде 20нчы гасырның 30нчы елларына бәйле. Шуңа күрә безнең бүгенге көндә татарның дастаны искиткеч гүзәл, поэтик әсәрләр дигән шундый зур бер туплама итеп күз алдына китергә кирәкми. Ләкин алар арасында бар искиткеч китабы дип әйтик инде. Теге дәфтәргә язылып, күчерелеп, бер кадәр канунлашкан дастаннар бар. Шул дастаннар арасында без карыйбыз Кыйса-Йосифның Кылгали әсәрендә Сейфел-Мөлекне дә, Таһир Зөһрәне дә, алар бик күп, Ләйлә Мәҗнүнне дә, алар китаби дастаннар, ягъни алар китап буларак, әсәр буларак иҗат ителгәннәр. Ләкин аларның әсәр буларак иҗат ителү тарихлары да шактый үзенчәлекле. Алар 16нчы гасырга барып тоташканнары бар. Аннан да иртәрәк барып тоташканнар бар. Гарәп графикасында булганнары дип әйтик инде. Шулай күчерелеп, ул безнең менә аңлавымча Данис Фанисович әйтеп киткән. Булырга тиеш менә гомумән дастаннар дигән вакытта берничәсенә мисал китереп китим. Дастаннар әлбәттә бар әкияти мифик дастаннар. Ягъни анда герой ул табигать көчләре белән мәш килә. Ләкин үзенең гаиләсе өчен, үзенең яшәеше өчен. Шулар арасында бар, мәсәлән, Ертөшлек дигән. Ул безнең инде менә шушындый Ертөшлек, ул егет исеме. Һәм менә шушы Ертөшлекнең Җиртөшлек дип әйтә алабыз. Аның теге дөнья, ягъни анда теге дөнья дип әйтәбез инде. Ул патшалыкка керүләре, аларның гаҗәп кызыклы, менә мин тагын бер кат бәлки Данис Фанисович әйтеп киткәндер. Безнең бит инде бөтен дөнья белә король Артурның кылычын. Һәм ул тулы бер индустриягә әверелгән мотив Европа мәдәниятендә. Ул аның инде асылы аны ирландлар безнекеләр ди, англичаннар безнекеләр ди. Менә бу һәм соңыннан безнең шушындый функциональ кыры булган, функциональ мөмкинлеге булган кылычны без Али Мөхәммәд пәйгамбәрнең полководецларның берсе дип әйтик инде татарча яңгырасын өчен. Галинең Зөлфәкарын без беләбез. Ә менә карыйбыз, Ертөшлекне укыйбыз. Моннан ничә йөзәр елларлык, 1000 ел элек язылган, иҗат ителгән әсәр.
Түләк Сусылуда да шушылай ук. Түләк һәм Сусылу дигән шулай ук бер дастаныбыз бар безнең. Аны заманында теге татар мәдәнияте декадасы сугыш алдыннан була бит инде. Муса Җәлилләр әзерләнәләр, опера бер кадәр операга йөз тотыла. Һәм инде менә шушыңа бәйле Муса Җәлил Нәкый Сәмбәткә мөрәҗәгать итеп, Түләк һәм Сусылу дигән опера иҗат итә. Аның инде бер өлешен менә шушы соңгы елларда консерватория эшләде. Миңа калса аны тиражировать итәргә кирәк, ягъни күрсәтергә, әйтергә кирәк. Аның буенча Нәкый Сәмбәтнең пьесасы да бар, спектакльдә куеп була. Түләк Сусылуда да шушындый ук кылыч бар. Һәм аның гаҗәп кызыклы Зөлфәкар озыная. Йөртешек белән Түләк Сусылудагы кылыч ул бары тик үзенең хуҗасының кулында гына магик көчкә ия була. Һәм ул искиткеч көчкә ия бары тик хуҗасы тоткан кулына эләксә генә. Теләсә кемнең кулында андый кылыч була алмый. Менә шушы монда без әгәр дә үзебезнең дастаннарыбызны без менә бер кадәр мин инде тәкъдим итәр идем вакытлы матбугат битләрендә ниндидер өлешләрен, кыскача гына сюжетын булса да биреп барып, андагы гыйбарәләрне сез күрсәгез, шаккатасың. Ул Акбузатны бит инде башкортлар безнеке дип алып бетерделәр. Ал безнеке генә, ул башкортлыгы гына дип. Ул гына да түгел. Фатих Абый Урманчиев татар мифологиясе дигән 3 томлык китапта Акбузатны ул күбрәк башкортларда дип бирә. Керәбез дастаннарга. Шул ук йөртешлекнең, шул ук Түләк Сусылуның Акбузатлары бит. Һәм ул Акбузат алар мифик көчкә ия. Соңынтын без карарбыз аны шушы образны без күрәбез Себер татарларының 1861 елда Ратлов иҗат иткән, Ратлов җыеп алган канатлы ат әкиятендә. Аннан соң аны Ершов конек-горбунокка әйләндерә. Һәм ул аны менә без күбебез белмибез, Ершов үзе үк яза. Мин бу әкиятнең, мин менә бу поэмамның сюжетын Себер татарларының шушындый әкиятеннән алдым ди. Ләкин без инде җыгылып укыган, хәзерге балачаганы укымыйдыр дип исәплим инде, ләкин безнең бу җыгылып укыган әсәрләребезнең берсе ул конек-горбунок яратып укылган, ләкин аларның башлангычы безнең менә шушы дастаннарыбызда. Шуңа күрә Ходай насыйп итеп дип әйтим инде мин, чөнки дөньяларның имин булуы, үзебезнең күңелебезне бер төрле дәрте булуы шулай ук зарури. Бәлки без менә бу ел вакытлы матбугат белән берлектә журналистларсыз журналистлар алар менә җәмгыятьнең фикерен куәтлиләр. Менә шушы куәтләп, ниндидер бер төрле кызыксынуыбызны арттырсак, дастаннарыбыз арасында безнең бар әлбәттә искиткеч тарихи дастаннар. Алар чыннан да безнең менә тарихи картабызны бер кадәр үзенең топонимикасы белән һәм инде үзебезнең төрки исемнәребез белән гаҗәп кызыклы утыртып була. Ул гына да түгел. Мәсәлән, дастаннар гомумән бөтен фольклор әсәрләре алар бит вариациялеләр. Анда гел вариантлар, вариативлык аңа төп хасиятләрнең берсе. Һәм билгеле бер дастаннарыбызның безнең шаклар катасын, алар каядыр ислам дине кабул иткәннән соң, алар суфи әдәбиятның менә дигән инструментына әйләнгәннәр. Түләк Сусылуның бар шундый вариантлары, Түләк Сусылу үзенең теге мифик кылычы белән түгел, исме әгъзам дугасы белән мәшкилә. Һәм шуның бәрабәренә Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә дә, Аллаһ Тәгалә аны шуның кадәр кудрәтләндерә. Һәм ул аңа шуның кадәр көч бирә. Һәм аларның карыйсың да, монда дини дидактика да шул кадәр көчле. Шуңа күрә без сезнең белән бергәләп дастаннарыбызга керергә тиеш булабыз. Без сокланырга тиеш булабыз. Һәм шул вакытта яратып кына түгел, аны балаларыбызга, балалар бакчаларына, киң укучыларга, комикслардан тыш әле безгә кичкенә җыйнак кына пьесалар да кирәк, мультфильмнар да кирәк, бәлки балетларыбыз да булыр. Без һаман теге Жизель Корсарны ах итеп карыйбыз. Корсарлардан бер генә дә ким түгел, Кызы Көрпә белән Баян Сылу. Ромео Джульеттаның сюжеты шушыңа утыртылган. Мин әйтмим, Шекспир алай дип әйтми. Ләкин шушы ук сюжет. Ләкин күпкә масштаблырак һәм көчлерәк. Мәхәббәтнең нинди зур көчле икәнлеген һәм мәхәббәт корбаннары булган вакытта нинди дип әйтик инде үзләрен мәхәббәт корбаны буларак нәрсәгә ничек дучар иткәннәр. Ләкин шуның белән бергә дала җиле, тургай авасы, бай тирәкләр. Анда безнең мифик катлам шиксез. Бәйдәгез бергәләп керик. Мин бер әйтеп китәм әле өстәп. Чыгылган нәрсә бар. Җәмәгать билгеле без милли дастаннарында сүз алып барабыз.
әмма чынлыкта бездәге дастаннарның көпчелеге башка халыкларда да бар. Шура Батарда, Идегәйдә, хәтта Түләк Амсасылу да башкортларда бар. Шуңа күрә безгә сүз алып бара кирәк. Безнең үзебезнең вариантлар бар. Һәрбер халыкның милли вариантлары үзенчәлекле, анда җирле тарих кирип китә. Булай гомумән караган вакытта безгә киңрәк кысаларда хәрәкәт итәргә кирәк. Һәм анда без бөтенләй көтмәгән нәрсә килеп чыга. Менә бер мисал китерәм. Барыгыз да беләсез, кыргызларда бар гигант дастан Манас. Әллә 70, әллә 80 мең теге строкадан тора торган. Менә күптән түгел чыкты бер тарихи әсәр, 16-нчы гасырга Аксикенди исемле галим әсәре. Улар да әйтә, Манас булган Кыпчак кабиләсенең юлбашчысы һәм Туктамыш чагында сугышып йөргән, яши торган урыннары Төньяк Казакъстанда Семипалатинск янында булган. Димәк, бу бит Алтын Ордада Кыпчак булгач кем булып чыга бу? Шуңа күрә менә ул ягында карый белергә кирәк. Безнең башка халыклар арасында булган әсәрләр дә алар урта татар дөньясында, теге киң татар дөньясында, бүгенгесендә түгел, Алтайда Дунайга кадәр булган дөньяда туган әсәрләр. Biz менә шулай дип караган вакытта үзебезнең тирән тарихны шуннан да күрә алабыз. Мен шуңа күрә бер яктан безгә тасвирларга кирәк үзебезнең милли кысаны, һичшиксез бу кирәк. Икенче яктан безгә күршеләрне һәм киңлекне онытырга ярамый. Рәхмәт. Демәк, минемчә, менә монда барлык катнашучылар дастаннарның татар халык авыз ишетәнең бер төре юнәлеше буларак һәм эпик әсәр буларак кына түгел, дастан ул тарихыбызны чагылдырган милли горурлык чыганагы дигән төшенчә белән бәйле икәнлеген язырсыз дигән өметтә калабыз. Рәхмәт. Сорауларга күчәбез. Рифат, әйдә. Исәмсез Рифат Каюмов, Татар-информ. Мен Данис Фәнисовичка ике сорауым бар. Берсе бу темага кагыла, икенчесе темага кагылмый, соңра белсәгез дә җавапны. Менә бу дастаннар буенча бурычларны әйттегез, теләкләрне әйттегез инде. Драматургия буенча да фильмнар кирәк, мультфильмнар кирәк дип. Аларга акча каралганмы соң? Или ул безнең теләк кенә булып каламы? Менә беренче сорау шул. Бюджеты бармы? Икенче сорау менә 31 декабрьдә яңа алдыннан җанисәп ни игълан иттеләр бит, менә шуның буенча фикерләрегезне әйтсәгез иде. Рәхмәт. Беренче соравыгызга җавап шул. Әлбәттә, бүгенге көндә һәрбер эшнең идеясы бар, идеологиясы бар, оештыруы бар. Һәм һәрбер оештырылган эш ул финанс чыганаклар белән бәйле булырга тиеш. Безнең үзебезнең республика күләмендә Татарстанда кабул ителгән милли сәясәткә бәйле 3 дәүләт программасы эшләп килә. Ул безнең туган телләрне саклау, үстерү һәм башка телләрне саклау, үстерү программасы, татар халкының милли үзенчәлеген саклау дәүләт программасы һәм милли сәясәт программасы. Менә әлеге татар халкының милли үзенчәлеге дәүләт программасы кысаларында каралган һәм финанс чыгымнары инде салынган, безнең ел дәвамында уздырылып килә торган чараларыбыз бар. Менә әлеге чараларның эчтәлеген милли дастаннарның сюжетларына нигезләнгән, милли дастаннарындагы чагылдырылган шушы тарихыбызны, милли аңыбызны, тарихи аңны үстерү ниятеннән без эчтәлеген акчалар салынган анда, эчтәлеген шушы чараларның шуңарга басым ясаячакбыз. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов катнашында ел дәвамында безнең үзебезнең халкыбыз, Дөнья татар конгрессы оештырган җыеннарыбыз, шул ук март аенда Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены. Без анда да аерым күргәзмә тәкъдим итәчәкбез. Күргәзмәдә шушы милли дастаннарларның сюжетларына нигезләнгән шушы каһарманнарыбыз, батырлык һәм башка шушы аерым бер проектка әверелдереп, без шулай ук президентыбызга да мөрәҗәгать итәчәкбез һәм президентның күрсәтмәсенә дә кертеләчәк. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Мәгариф һәм фән министрлыгы, Язучылар берлегендә ел дәвамында каралган шулай ук чыгымнар каралган. Менә әлеге чараларның тематикасын эчтәлеген без аерым менә шуңарга басым ясап, менә шушы чыгымнарны булган инде чараларның эчтәлеген үзгәртәчәкбез. Басым ясап. Шул яктан һәм шул ук вакытта менә Рифатны дәвам итеп шуны әйтер идем. Әлбәттә, ул аерым әле дәүләт программасы дәрәҗәсенә күтәрә алырлык һәм Бөтен татар конгрессы тарафынан гына түгел, башка даирәләрдә игълан итә алырлык аерым бер шушы дастаннар темасы киң колачлы итеп җәелдереләчәк без әле. Бу эшнең башлыгына һәм шуны әйтеп узасым килә, ул бит без игълан иттек дә 23 елның январыннан декабрьнә хәтле бу мәсьәләгә аерым игътибар итәбез, аннан соң онытыла дигән сүз түгел. Без аерым яссылыкта шушы дәүләт программасына каралган чараларны да шушы милли дастаннарларга бәйле
бәйләп айрым әле үзгәрешләр дә кертәчәкбез. Монда без бәлки аңлата бетермәгәнбездер. 22 январь көнне, 20-сендәме, Милли шураның утырышы була. Шул утырышка без чыгарырга уйлыйбыз шушы өлкәдәге үзебезнең программаны. Шуның өстендә эш бара хәзер. Тәкъдимнәрне җыябыз. Сездән тәкъдимнәр булса шулай кабул итеп алабыз. Шуның барысын да караганнан соң мен уйлыйм, бер нәрсәгә без киләбез фикергә. Аннан соң мөрәҗәгать итәбез төрле инстанцияларга. Монда Тел әдәбият сәнгать институтында катнаша, тарих институтында катнаша, иҗтимагый оешмаларда катнашырга мөмкин, театрлар, нәшриятларда катнашырга тиешләр. Ул күп яклы программа, бәлки ул бер еллыкта булмас. Безгә пока менә инициатива нигезендә бу эшне башлап җибәрергә кирәк. Шуннан соң ул үзенең көченә кереп китәр дип уйлыйм. Но без барыбыз да этәргә тиеш ул программаны барып чыксын өчен. Һәм ел дәвамында уздырылатыган чаралар, алар Бөтен Татар Конгрессының Милли шура бюросының утырышында, иң беренче чиратта менә январь азагында уздырылачак утырышта каралачак тулысы белән. Дастаннарга бәйле әгәр дә тагын сорауларыгыз булмаса, мин шулай ук Рифат әфәнденең бер чыган менә бу мин халык санын алу нәтиҗәләре буенча барыбызга да мәгълүм булганча Росстат 2022 елның декабрьнең 31 көнне шулай ук мәгълүматларны безгә барыбызга да җиткерде. Иң беренче чиратта мин барыгызга да җиткерәсем килә. Без Россия халыклары арасында үзебезнең икенче урынны саклап калдык. Икенчедән, Бөтен дөнья татар конгрессының экспертлар бәяләмәсе нигезендә һәм шушы 10 ел эчендә алып барылган эшчәнлеккә дә таянып әйтә алам мин. Һәм biz күреп торабыз, күзәтеп торабыз, үзебезнең дә сораштыруларыбыз бар. Бөтен татар конгрессының экспертлар бәяләмәсе дә бар. Илебездә, Россиядә халкыбызның, татарларның саны 5 миллион ярым. 5 миллион 500 меңнән дә ким түгел. Шул 10 ел эчендә җанисәп уздырылганның шушы вакыт аралыгында Татарстанның да, татар халкының да абруе дөнья күләм дәрәҗәдә артты. Һәм милли аңда түбән түгел, арта гына бара. Мин сезгә моны инанып әйтә алам. 13 елда уздырылган универсиада, 15, 18, 19 елларда уздырылган Татарстан тарафыннан дөнья чемпионатлары, 20 елда югары дәрәҗәдә уздырылган ТАСРның 100 еллыгын Татарстаныбызны да, Татарстанны да һәм татар халкында дөнья күләм тагын да ныграк югарырак дәрәҗәдә күтәрелде. Шуңа күрә менә бу мин әйткән Бөтен дөнья татар конгрессының экспертлар бәяләмәсе нигезендәге сан 5 миллион ярым татар халкыбыз, татарыбыз илебездә яши. Аннан ул сан аннан да ким түгел. Шулай ук әлбәттә сәбәпләре барыбызга да беләбез. Әлеге халык санын алу вакыты ул пандемия чорында булды. Ковид. Һәм әгәр дә сез саннарга игътибар итсәгез, 10 елда нәтиҗәләр буенча 5 миллион 600 мең кеше үзенең милләтен күрсәтмәгән булса, 2021 елның халык саны алу нәтиҗәләре буенча Рәсәйдә 16 миллион 600 мең кеше үзенең милләтен күрсәтмәгән. Менә безнең татарның санын шул санда эзләгез. Бүгенге көндә илебездә, Россиядә 5 миллион да 500 мең кеше. 16 миллион 600 кеше Росстат мәгълүматлары нигезләнеп карасак, үзенең милләтен күрсәтмәгән. Димәк, менә бу ковид безнең мәкерле дошман һәм пандемия аркасында 2 тапкыр әлеге җанисәпнең сроклары үзгәрү сәбәпле безнең барлык халкыбызга да барып җитмәделәр. 16 миллион 600 кеше анда татар гына түгел, башка милләт вәкилләре дә бар. Алар арасында безнең халкыбыз да. Әлбәттә, төп сәбәп буларак мин генә түгел, экспертлар бәяләмәсе буенча да ул пандемия шартларында, ковид шартларында әлеге җанисәпнең уздырылуы һәм 16 миллион 600 кешенең үзенең милләтен күрсәтмәве безнең өчен Бөтен дөнья татар конгрессы инанып әйтә алам. Һәм сезгә дә бу санны шулай сендерәсем килә, ул 5 миллион ярымнан да ким түгел. Бу саннар без 10 ел дәвамында алып барган шушы җанисәпкә бәйле буларак та бик әзерлекле килдек.
күзәтүләр дә бар, сораштырулар да бар, һәм халкыбызның милли үзаңын без һәрвакыт күзәтеп карап, үзебезнең шәнлектә тоябыз һәм узган елны Бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллыгы кысаларында уздырылган 8-нче съездда илебезнең 45 илдән һәм 45 чит илдән һәм илебезнең 81 төбәгеннән килгән делегатлар 1667 делегатның милли үзаңының бик көчле булуы һәм аларның барысы да Татарстан карашлары Татарстанга төбәлгәнен дәлилләүче фактор. Бу бер. Әлбәттә, бу мәсьәлә без айрым ясалыкта һәрбер төбәк буенча да Бөтен дөнья татар конгрессының январь айында узачак Милли шура бюросында һәм март айында узачак Бөтен дөнья татар конгрессының Милли шура утырышында каралачак. Бу сезнең сорауга җавап, Рифат. Рахмат. Илнур. Я по поводу данных переписи по Башкортостану. Тамирабы, если у вас какие-то выводы, какие-то мысли вот, относительно данных конкретно по Башкортостану? Бу biraz башкарак тема инде. Бүтән тема. Без Җавап бирәсез. Мы никакой темы не боимся, можем сказать спокойно на этот счет тоже. Значит, что касается в целом переписи, вот я всю жизнь занимался переписями и могу сказать, идеальной переписи вообще не бывает. Во всех переписях есть свои проблемы, но во время этой переписи, как признали самые видные российские демографы, недостатков было больше, чем обычно. Вот отчасти результат можно объяснить этим. Вот Данис Эфенди сказал вам очень четко, что есть очень большое число людей, которые не имеют национальности. Что это означает? Просто к этим людям не пришли переписчики, данные о них взяли из полицейских источников. А там сейчас по закону нельзя записывать национальность. То есть это 16 и столько-то миллионов человек, это люди без национальности и без языка родного. Не указано. Татары, конечно, среди них тоже есть. И вот вы имеете в виду, татары живут в основном в крупных городах сейчас. Вот эти недостатки, прежде всего, характерны для крупных городов. Вот таким образом мы потеряли якобы людей, которые никуда не исчезли, они есть, но не учтены по национальности, по родному языку. Что касается Башкортостана, там есть очень интересный материал, я только один факт приведу. В 2010 году в целом по России было 311 или 312 тысяч башкир с татарским языком. Вот тогда. Во время последней переписи обнаружилось всего около 100 тысяч башкир с татарским языком. Куда исчезли 200 тысяч башкир с татарским языком за последние 10 лет? Вот подумайте. Вот знаменитый северо-западный диалект, про который были большие дискуссии, привел к такому результату, я считаю. И там другие недостатки тоже есть. Об этом еще дальше будем разговаривать, но не сегодня. Я бы одну хотел сказать в переводе с татарского. То, что самый коварный враг, это оказался ковид, который не позволил объективно оценить и дать оценку, особенно пожилое население, которое у нас проживает в регионах компактного проживания татар, принять участие в переписи. Так достанар елына күшәбезме? Тагын сораулар бар. Әлбәттә, без бу мәсьәлә буенча, мин шулай тагын бер кат кабатлыйм, этот вопрос также будет обсуждаться на заседании бюро Национального совета Всемирного конгресса татар и на заседании Национального совета Всемирного конгресса татар. Мнения ученых и конгресса могут быть различны по этому вопросу. Бер сорау безгә WhatsApp-тан килгән. Алик Рашатович, сезгә микән барлыгы ничә дастан бар бу ике томлыкта? Гомумән татарның күпме дастаны бар соң? Күләм билгелеме ул? Күләме билгеле түгел. Әлбәттә, якынча чамалап була. Әйтик, мәсәлән, Тел әдәбият һәм сәнгать институты тарафыннан каядыр соңгы 30 ел дип, 40 ел дип тә исәп алабыздыр әле без. Бастырылган дастаннар арасында анда кирелмәгәннәре дә бар. Мәсәлән, әйтик, Фәрид Юсупович Юсупов эшләде Себер татарлары фольклорына бәйле җыентыклар, һәм аның икенче җыентык ул дастаннар. Анда әлеге җыентыкларга академик басмага кирмәгән дастаннар бар. Ул гына да түгел, Флора Ахметова
урманчы Флора Вагаповна ул тел әдәбият һәм сәнгать институтының фәнни хезмәткәре иде. Аның ул әзерләп чыгарган, ноталар белән әзерләп чыгарган татар дастаннары дигән китабы бар. Он менә тулы ниндидер бер төрле зур нинди дастаннар бар, кыйпылчыклары белән әле безнең әкиятләр җыентыгына кереп, әкият исәпләнеп йөри торган дастаннарыбыз бар. Менә ул эш эшләнелмәгән. Һәм инде ниндидер кыйпылчыклары без әле тагын табып бетердек дигән җөмләне әйтәсем килми. Ләкин алар инде теге шома белән генә әйткән вакытта да алар 100дән артык. Шома белән әйткән вакытта алар әлбәттә, мин тулысынча килешәм Дамир Мәгъләвиевич белән, ул теге чиста татар милләтенең дастаннары дип әйтергә аларны ярамый. Әйтергә хокукыбыз да юк, ләкин ул безнең төрки татар, шушы татар җирләре булып исәпләнгән территорияләрдә барлыкка килеп, шуларда иҗат ителеп, вакыйгалары шул территорияларның аномастикасын карасагыз да, гаҗәп кызыклы шаклар катасың. Үзеңә сораулар биреп куясың. Кана бу җир шушы җир түгел микән дип. Кызыксынсагыз, кызыклы гына, гаҗәп кызыклы эзләнү менә бер төрле бар. Касым абыйның Каври каләм изеннән дигән китабы бар бит инде, билгеле. Ул анда Түләк Сусылуның язып ала, ул үзе язган өлешенә бәйле кызыксынып китеп, гаҗәп кызыклы ачышлар ясый бер дастан белән. Багадан башка яклар да бар. Менә татарның бар Сибир таралына язган Ак күбәк дигән дастаны. Алтайларда шулай ук бар. Мин Алтай галимнәр белән сөйләштем, алар үзләрендәгесен дастан дип санамыйлар. Менә бездә ул дастан булып саналып йөри. Бәлки зуррак күләмдә булгандыр безнең шуның өчен. Безнекенең истәлеге дә кызыграк. Алар белән чагыштырганда. Менә шундый яклар бар. Аннан соң бит әле версия дигән нәрсә бар. Менә Нугайлар чыгардылар, Идегәй дастаны буенча зур китап. Анда минемчә 18 версияны чыгардылар. Алар бездә дә бар. Аларның кайберләрендә, башкаларында булмаган мәгълүматлар да бар. Шуңа күрә аларны карарга була, ничектер үзенә күрә бер мустақил бер әсәр дип тә карарга була кайберләре. Шуларның барысын да санасаң, бу күпкә озынаяннан соң исемлек. Монда тагын әйтеп кенә өстәп кенә әйтеп китәм, менә элекеге дастаннар хезмәтләр татар халык аваз иҗатының алдагы томнарына кертмәгәннәрнең күбесе безнең яңа 25 томлыкта 2 том әйттем дастаннарга багышланачак, алар да урнаштырылды. Һәм менә монда Фәнзилә Хәкимнең сүзенә куәтләп әйтәсем килә. Кайбер дастаннарның дастан икәнлеген без белмибез, аларның күбесе хәтта әкият жанрында да кулланылган. Ә менә әкият жанры буенча безнең быел әзерләнеп бетте 7 том. Татар халык аваз иҗатының 7 томында әкиятләр бар. Менә алар арасында да яшереп, качып калган дастаннар шактый күп булар дип әйтәсем килә. Здравствуйте, Бизнес онлайн, Нурия Фатхульна. У меня вопрос все-таки будет не про Дастан, а продолжение по поводу результатов переписи населения. Все-таки хотелось бы до конца выяснить этот вопрос. Все-таки мы понимаем, что количество татар уменьшилось на почти 600 тысяч человек. И вот Всемирный конгресс татар, он как-то будет в этом плане менять план своей работы на данный год, потому что все-таки мы понимаем, что это все-таки большая цифра. И вот ВКТ что будет в этом направлении делать, и в том числе по поводу уменьшения татароговорящих людей, тоже бы хотелось какую-то ясность услышать. Татарша жауап берилди. На татарском языке, конечно, я на вопрос ответил уже. Еще могу повторить это на русском. То, что по данным, по экспертным данным Всемирного конгресса татар, численность татар в Российской Федерации 5,5 миллионов татар. И те международные мероприятия, а также все, что делалось на протяжении 13 год универсиады, международные мероприятия 15, 18, 19 годов, а также в 20 году столетие СССР, и мероприятия, съезд Всемирного конгресса татар. Эти все мероприятия показали именно международный рост и авторитет нашего татарского народа. И мы остались, также сохранили свое место, свою позицию, вторые по численности в Российской Федерации. И без әлі мен сізге айтам, ең оқымышлы халық по данным Росстата, если уже говорить о цифрах, высокообразованный народ среди всех народов, это также является татарский народ. Но самый коварный враг у нас оказался ковид-пандемия. То, что 2 раза переносились сроки проведения переписи, а также то, что до пожилого населения не позволило сделать опрос пожилого населения из-за вот этих ковидных пандемийных
ограничений, и в то же время нужно задаться вопросом. 16 миллионов 600 тысяч человек не указали свою национальность. Вот наши цифры, они никуда не делись. Они вот среди этих 16 миллионов 600 тысяч татар. А данный вопрос в отрезе именно по региону будет рассматриваться на заседании Национального совета Всемирного конгресса татар, на бюро и так далее. И я думаю, тема сегодняшней пресс-конференции – это год национальных дастанов, поэтому мне бы хотелось, чтобы мы все-таки пресс-конференцию, содержание пресс-конференции соответствовало заданной теме. А можно все-таки вот уточнить, вот по вашему ответу, у меня вот возник вопрос. Вот вы говорите, что... Нет, вот из-за пандемии, но все-таки... Ответ был. Да. Извиняюсь, я вашему корреспонденту Альфреду все уже объяснял, вот у него, знаете, придете там домой к себе, так что все сказали ему. У меня вопрос пришел. Сіз де айттыңыз, Дамир Мавлевич, дастандарына теге бүтән халыкларныкы дип тану бар дип әйме? Нинди шундый теге бүтән халыкларда үзләренеке дип таныйлар. Уртак байлык. Уртак байлык. Менә шул бинне югалту. Уртак байлыклары каһарманнар уртак. Ләкин сюжет һәм телгә бәйле, әгәр дә без тарихи ясылыгына караганда, ул үзебезнеке татарныкы. Һәм безнең төп максат аны үзебезнең татарныкы икәнлеген исбатлау. Менә мин Юкаган Әфәнди Хәкимовны бүген чакырмадым, чөнки еш кына дөнья күләм танылган шул ук фильмнар, яисә ул әйткән менә шушы образлар инде алар күптәннән татарда күрсәтелгән, әйтелгән. Ул шуның белән кызыклы. Һәм эпик әсәр буларак кына түгел, сораучылар бар, дастан, нәрсә ул фольклор ның халык авыз иҗатының бер эпик әсәр түре буларак кына күрсәтергә. Ә безгә, сезгә башка мәсьәләне җиткерәсе килгән иде һәм сораучыларга. Тагын бер кабатлыйм. Тарихны чагылдырган милли горурлык чыганагы. Менә шул ясылыкта карар кирәк дастанны. Җәмәгать, аны менә ни өчен мин башка халыклар хакында карар кирәк дип әйтәм? Ни өчен уртак байлык? Менә бар Шура Батыр дастаны, барыгызга да билгеле. Ләкин әгәр дә алып карасагыз, Нугайлар версиясын, анда сез Шура Батырны табасыз 15-нче гасыр башына кадәр булган шәҗәрәсе. Ә бу Шура реаль шәхес, Шура Нариков дигән Казанда Арган кабиләсенең башлыгы булган. Безнең эпоста улай берләр юк. Ә менә аны килеп карасаң Нугайларның, безнең тарих киңәя шуннан соң. Менә шуңа күрә без барысын өйрәнергә тиеш. Милли үзенчәлекләр үзебезнекеләр безнең бар. Яхшы. Сорауларыбызны тәмамлыйбыз матбугат конференциясы кунакларыбызга рәхмәт. Рәхмәт барыгызга да.